Эфирда Татарстанның көньяк-көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Лия Шафигуллина. Исәнмесез бүгенге программада. Тапкыр талаучы җинаять урыннары була велосипедта элдергән Ират Әлмәттә тоткарланды. Шикләнелүче гамәлләреннән ничә кеше зыян күргән. Белемгә юл 1 сентябрьгә мәктәп укучылары гына түгел, автобус йөртүчеләр дә әзерләнә. Лениногорскида тикшерү ничек үтте? Янгын сагында 60 ел. Юбилей хөрмәтенә часть территориясендә янгын тактик өйрәнүләр үтте. Әлмәт суд приставлары бурычлардан салым буенча 46 миллион сумга якын акча түләттергән. Шулай ук алар 18 миллион сумга якын күчемле һәм күчемсез милеккә 66 арест салганнар. Әлмәтләрнең берсе 700 мең сумнан артык салым түләмәгән өчен җир участогы булган торак йорттан колак кага язган. Ират әҗәтләрен тулысынча япканнан соң милекне кире кайтарганнар. Ел башыннан Татарстанның суд приставлары салым түләтү буенча 694 миллион сумнан артык суммага бурычларның күчемле һәм күчемсез милекенә 2603 арест салган. Быел салым инспекциясы файдасына 1 миллион 120 мең сум акча түләттерелгән. Татарстанның 2 районында яшәүчеләр сериялы кара гамәлләреннән зыян күргән. 7 урлашу Әлмәткә һәм 3-се Яшел Үзәнгә туры килә. Тоткарланган 42 яшьлек Бөгелмәле үз гастрольләре өчен гадәти булмаган хәрәкәт итү чарасын велосипедны салаган. 2 көпчәкле транспортта йөрүче Ират биографиясын Җинаять кодексының 158 маддәсе белән тулыландырган. Соңгы 3 айда республиканың 2 районының җир участкаларына урлаулар турында 10-дән артык хәбәр килгән. Хокук сакчылары Әлмәт, Яшел Үзән районнарында теркәлгән очракларны 42 яшьлек Бөгелмәле белән бәйләгән. Ират моңа кадәр да җинаятлар кылганмы, полиция хезмәткәрләрем әлегә хәбәр итмим. Тик шикләнелүче эшкә бик үзгә килгән. Җинаять урыннарына Ират бергә яшәүче хатыны машинасында килә торган булган. Соңрак багажниктан велосипедын алып, шәхси сектор буенча тимер атында хәрәкәт иткән. Тикшерү һәм күзәтү камераларын бутау өчен корак аксаган. Ират 10 урлашуда гаебен таныган. Һәр факт буенча җинаять эшләре кузгатылган. Тоткарланучыга 2 елга кадәр ирегеннән мәхрүм ителү куркынычы яный. Әлегә ул читкә китмә турында подписка белән шикләнгән. Бүгенге көндә тикшерү дәвам итә. Озанкайда яңа никахлашу сарае төзелеше дәвам итә. Эшләрнең барышы белән район башлыгы Марсель Шайдуллин таныштым. План буенча бина шәһәрдәге иң матур уникаль урын булыр дип көтелә. Тантана залының гына да мәйданы 158 квадрат метр тәшкил итәчәк. Проект җитәкчесе Алексей Деревянкин ЗАГСның уңышлы урнашуын билгеләп үтте. Биредә янәшәдә генә гаилә һәм җиңү парклары, шулай ук мәчет һәм чиркәү бар. Бүгенге көндә диварлар күтәрү эшләре тулы куәтенә бара. Шул ук вакытта җиһазлар кайтару буенча да эш башкарыла. Мондый масштаблы проект Татнефть ярдәме белән тормышка ашыла. План буенча төзелешне ноябрь ахырына төгәлләргә ниятләр. Ачылу да биредә быел узачак. Ноябрь-декабрь айларында бергәләп үзебезнең халкыбыз белән, үзебезнең нефтьчеләребез белән ашырга уйлыйбыз, Алла бирсә. Менә аның инде бәясе 100 миллионлык булачак. Чынлап та мондый ЗАГС бер районда да, бер регионда да юк. Мондый берәү генә Азнакайда, хәзер инде теләүчеләр дә бар. Әлмәт шәһәреннән дә, икенче Бөгелмә шәһәреннән дә килеп, монда язылышырга. Шуңа күрә чынлап та бу шундый матур изге урын булыр дип уйлыйбыз. 1 сентябрьгә мәктәп укучыларына түгел, ә балаларны Лениногорск белем йортларына илтүче автобус йөртүчеләр дә әзерләнә. Алар транспортның төзеклегенә тикшерү уздылар. Лениногорск ЮХИДИ хезмәткәрләре беренче ратта нәрсәгә игътибар итте? К проверке такой, как готовитесь? А у нас практически мы не готовимся, у нас всегда на таком состоянии, у всех. В хорошем. Поддерживаем состояние, да, постоянно. Һәр вакыт төзек хәлдә тотарган. Бу мәктәп автобуслар йөртүчеләренең беренче кагыйдәләре. Алар үзләренең балалар тормышы өчен җаваплы булуларын ачык аңлый. ЮХИДИ хезмәткәрләре автобусларның техник карау узуын, транспорт торышының билгеләнгән таләпләргә туры килү-килмәвен, шулай ук махсус утларның булуын һәм куркынычсызлык каешларының техник төзеклеген тикшерде. Игътибар үзәгенә Главное спутник мониторингы төймәсе эләкте. Проверка. Здравствуйте. Хорошо. Видите, да? Да, все хорошо. Ладно, спасибо большое. Ага. ГЛОНАСС 2 кнопкасы машина йөртүчегә хәлакәт турында тиз арада хәбәр итәргә мөмкинлек бирә. Диспетчер автобусның урынын шунда ук белеп, бәләнне булдырмас өчен барлык чараларында күрә алачак. Барлыгы 13 автобус тикшерелде. Җитешсезлекләр ачыкланмады. Шатлык китерүче табигать почмагы. Карамалы аучылык хуҗалыгында сәламәтлекләре ягыннан чикле балаларны ял итүгә чакыру күркәм традициягә әверелде. Бәйрәм биредә 10 елдан артык уза. Бу юлы вакыйга нәрсә белән истә калачак? Адилә Борһанова дәвам итә. 1, 2, 3.
Корамалаучылык хуҗалыгы янәдән кунаклар кабул итә. Балалар квадроциклга тагылган вагонга утырып табигатьне күл буен күзәтәләр. Зур кызыксыну белән кыргый җәнлек сыннарын карыйлар. Изге күңелле Риф Әхмәтҗанов ел саен физик мөмкинлеге чикле балаларны үзенең хуҗалыгына җыя. Яшьтәшләре белән аралашу мөмкинлегеннән мәхрүм булган сабыйлар өчен мондый очрашуның әһәмияте зур. Алар бик теләп уеннарда катнашалар, аралашалар. 12 яшьлек Данис Курамшинның бәйрәмдә беренче генә катнашуы түгел. Килгән саен биредәге кош-корт җәнлекләргә игътибар итми калмый. Теләге булганнар бергәләшеп көймәдә йөздиләр, яраткан мультфильм геройлары белән истәлеккә фотога төштеләр. Бәйрәм ахырында татлы бүләкләр дә алдылар. Иң мөһиме, бу чарада уңай хис-тойгылар, күтәренке кәеф һәм яңа дуслар табу мөмкинлеге. Баулының күп фатирлы йортларында яшәүчеләр җәй көне үз территорияләрендә чәчкәләр үстерә. Ходи Такташ урамындагы 29-нчы йортта республика программасы кысаларында ишек алды төзекләндерелде. Ремонттан соң ишек алды тагы да матурак булсын өчен йортта яшәүчеләр бирдә чәчкә төтәләр дә ясаган. Йорт өлкәне Роза Калугина чәчкәләре турында яратып һәм бирелеп сөйли. Үз подъезды кашындагы җиргә быел 20гә якын төр чәчкә утырткан. Аларның барысы да яхшы итеп үсеп киткәннәр һәм җәй буе диярлек шау чәчәктә утыралар. Быел бирдә гүл чәчәкләр дә барлыкка килгән. Аларның төрләрен һәм саннарын йорт өлкәне киләсе елга арттырырга планлаштыра. Роза Калугина сүзләренчә чәчәкләрне карау аңа бары тик шатлык китерә. Төрле төсле матур чәчкәләр йортта яшәүчеләрне дә сөендерә. Биредә аларны һәр подъезд янында үстерәләр. Әлеге гүзәллекне тудыруга бу йортта яшәүче Люда Свежинкина, Любовь Подавалова, Галия Мәҗитованың да зур өлеше керә. Йорт ишек алды быел шәһәрнең 25 еллыгына багышланган иң төзек йорт ишек алды территориясе бәйгесендә катнаша. Биредә яшәүчеләр түземсезләнеп, аның нәтиҗәләрен көтә. Җиңүчеләрне шәһәр көнендә бүләкләячәкләр. Әлмәттә тыл хезмәтчәне Першанина Зояны 90 яшьлек юбилей белән кутладылар. Ханым Бөек Ватан сугышында фидакар хезмәте өчен медальләре белән бүләкләнгән. Зоя Павловнаны котларга район башкарма комитеты, ветераннар советы, социаль яклау идарәсе һәм Әлмәтнефть идарәсе вәкилләре килгән. Юбилей. Внесен неоценимый вклад в разгром фашистской Германии и после работы лесной промышленности и поднимали страну с колен. Ак роза бәйләме һәм кыйммәтле бүләк тыл хезмәтчәне Зоя Першанинага тапшырылды. Ул 90 яшьлек юбилейын бәйрәм итә. Аны шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе Айнур Исхаков, социаль яклау идарәсе начальнигы Рөстәм Гәрәев, Әлмәтнефть идарәсе һәм ветераннар советы вәкилләре котлады. Дочки ухаживают за мной. Самое главное. 3 дочки. Вы счастливые. Якты җылы фатир өстәл тулысы нигъмәт һәм янәшәсендә якыннары Зоя Павловнаның кайчандыр балачак хыялы бүген тормышка ашты. Кичкенә Зояның балачагы Бөек Ватан сугышының авыр елларына туры килә. Зоя Першанина 3 кыз әнисем, аның 6 оныгы һәм 8 оныкчыгы бар. Озак яшәү сирәт итә дигән сорауга ханым җавап бирергә кыенсына. Әмма туганнары бер тавыштан игелеклелек, һәркемгә ачык булып, якыннары турында кайгырту Зоя Павловнаны озын гомерле итә ди. Тыл хезмәтчәне киләчәккә зур планнар корам. 10 елдан соң 100 яшьлек юбилеймә ил президентын кунакка көтеп калам дип шаярта ханым. Августта Кишуйдагы 27-нче янгын коткару частенә 60 ел тула. 1962 елдан янгын сөндерүчеләр Илховнефть идарәсе һәм якын тирә торак пунктларының нефть промыслары объектлары сагында тора. Юбилей датасы уңаеннан часть территориясендә янгын тактик дәресләр үткәрелде. Тамашаны янгын саклау ветераннары һәм бүгенге хезмәткәрләренең гаиләләре күзәтә алды. Бу өчен янгын түгел, ә Кишуйдагы 27-нче янгын части коткаручылары өчен янгын полосасында оештырылган өйрәнүләр. Янгын сөндерүчеләр яхшы физик әзерлеккә ия булырга тиеш. Беренче бирем хәрби җәелдерү. Санаулы мизгелләр эчендә коткаручылар җыелып, тиз арада каршылыкларны җиңә. Корылыш эшенә менеп янгынны сүндерәләр. Барысы да биеклектә башкарыла, әмма янгын сөндерүчеләр өчен бу киртә түгел. Оларга юл транспорт хәрәкәтләренең нәтиҗәләрен дә бетергә туры килә. Икенче бирем риваяте буенча коткаручылар машинада кысылган 2 пассажирны азат итәргә тиеш. Иң мөһиме зыян күрүчеләр тирәсендәге тимерне җайлап кисәргә кирәк. Белгечләр машинаның түбәсен, ян ишекләрен кисәләр һәм зыян күрүчеләрне азат итәләр. Мондый вакытларда алар беренче медицина ярдәмендә дөрес күрсәтергә тиеш һәм ниһаять янгын сөндерүчеләр бурычларын үтәде. Пассажирлар коткарылды. Моннан тыш психологик әзерлек тә мөһим. Белгеч янгын көче белән очрашудан курыкмаска тиеш. Рух ныклыгын коткаручылар янгын полосасында күрсәтте. Герой булу җиңел түгел. Ирләре һәм уллары өчен аларны хатыннары һәм әниләре башыла. Ир-атларның эшләре куркыныч.
Коткаручы Константин Пудовкин өчен җанатарга аның якыннары килгән. Ул 10 елга якын янгын сүндерүче булып эшли. Янгын коткару частендә иратлар гына эшләми. Инженер Фәрида Салахова, мәсәлән, нефть объектларында янгын һәм шартлау куркынычы булган хәлләрне кисәтә. Бирегә ул күптән түгеленә килгән. Шулай булса да, эшкә яратып йөрим ди ханым. Янгын тактик дәресләре частьтә ай саен үткәрелә. Янгын сүндерүче теләсә нинди катлаулы хәлләргә һәрвакыт әзер тора. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән телекомпаниянең рәсми сайтына таныша аласыз. Без һәр социаль челтәрләрдә бар, хәбәрләр юлагыз. Бүгенгә менә шулар, кабат очрашканга кадәр исән-амин булыгыз.